Хәерле кич, исәнмесез Саба дулкыннары телевидениесен караучылар. 3 ноябрь җомга кичендә атна информацион программасын башлыйбыз. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында кыскача. Россиянең көче бердәмлектә 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне булачак. Шал тарихлы Сатыш урта мәктәбенә 100 ел, бер гасырлык юбилей кичәсе 150дән артык кешене җыйды. Көрәш милләтебез бизәге. Татарстанның атказанган төзүчесе Фәргать Набиуллин истәлегенә уздырылучы ачык турнирда иң көчле егетләр ачыкланды. Ә хәзер барысы хакында да тулырак. Терроризм бүгенге көндә иң куркыныч социаль күренеш һәм аңа каршы көрәштә төп көч бердәмлек профилактик чаралар. Террорчылык белән көрәшү генә түгел, аны алдан кисәтү дә зарур. Районда терроризм һәм экстремизм күренешләрен булдырмау максатында төрле чаралар үткәрелә. Соңгысы район хакимиятенең утырышлар залында үтте. Вакыты заманы шундый, бөтен дөньяда вазгыять тыныч түгел. Террорчылык гамәлләре турында көн сайын ишетеп, күреп торабыз. Бу афәтне булдырмый калу өчен бик күп көрәшергә, ә булган очракта ниләр эшләргә кирәк соң? Шушы хакта Саба муниципаль районының актлар залында киңәшмә булып узды. Иң элек район башлыгының террорга каршы көрәш мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Азат Халилов комиссия эшчәнлеге белән таныштырды. Әлеге уку өйрәнүләренең зарурлыгы хакында әйтте. Районның хукук саклау, газ, янгын, медицина, масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләре террорчылык гамәлләре килеп чыккан очракта ниләр эшләргә кирәклеге хакында сөйләделәр, махсус мисалларга таяндылар. Әлеге киңәшмәдә авыл җирлеге башлыклары да катнашты. Киңәшмә эшен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов алып барды. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне. Бу көн тирән рухи мәгънәгә ия. Ул безне бердәм булырга, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын хөрмәт итәргә өйрәтә. Бу көн илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе. Теманы Гөлшат Галиәкбәрова дәвам итә. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне чагыштырмача яшь бәйрәмнәрнең берсе. Шулай да ул зур әһәмияткә ия. Илебез тарихында төрле чорлар булган. Нәкъ менә бердәмлек, татулык күп кенә авырлыкларны бар милләт халыклары белән бергәләшеп җиңеп чыгарга мөмкинлек биргән. Бу көн тынычлык, иминлек, бәйсезлек өчен бердәмлек символын чагылдырган. Әлеге бәйрәм уңаеннан біз Саба дулкыннары телерадиокомпаниясына кунаклар дәштек, аларның фикерләре белән таныштык. Безнең Саба районында төрле милләт вәкилләре гомер бакый дус, тату яшиләр. Быелгы 2023 ел Татарстан Республикасында барган гырыф-гадәтләр һәм милли йолалар елы моны бигрәк тә ачык дәлилләде. 96% татарлар, 4% башка милләт вәкилләре яши дип әйтелә. Статистика буенча, бу инде соннар стабиль түгел, үзгәреп торалар, бүгенге көндә үзгәлек бардыр дип әйтәсем килә. Менә ни генә булмасын, быелгысы елда без инде бигрәк тә республика буенча милли йолалар, гырыф-гадәтләр елы буларак игълан ителгәннән соң, бу милләтара бәйләнешләр, милләтара бер-беребез белән аралашулар, булар бигрәк тә район күләмендә басым ясалды, үткәрелгән чаралар. Бу инде республика күләмендә булмасын, район дәрәҗәсендә булмасын, авылларда үзләрендә менә махсус безнең инде оештырылды район күләмендә концертлар. Һәрбер милләт вәкилләре үзләренең яшәү рәвешләрен күрсәтеп, тормыш йолаларны күрсәтеп инде әлеге бәйрәм концертларын үткәрделәр. Бу инде чагылыштагы концертларда гына түгел, яшәү тормышта дагы. Бүгенге көндә ике күрше нинди милләт вәкиле булуына карамастан бер-берсе белән аралашып, дустана яшиләр. Эш урыннарында булмасын шундый ук хәл. Гомумән алган вакытта район буенча халкыбыз нинди милләт вәкилләре булуына карамастан берсе-берсе белән аралашып, матур итеп дуслыкта гомер итәләр. Без көндәлек тормышта дагы нинди милләт вәкиле булуына карамастан бер-беребез белән шулай дустана аралашып гомер кичерәбез. Алга таба да шулай булсын иде дип теләп каласы килә. Халыклар бердәмлеге ул елның һәр көнендә искә ала торган төшенчә. Халык бердәм булганда гына яшәешнең төрле өлкәләре үсеш кичерә. Этот год был очень плодотворный в плане мероприятий. Очень много мероприятий проводилось с населением в городах. Выездные мероприятия по культурно-этническому сохранению идентичности русского народа, по культурным мероприятиям. Также в районе осуществлялась работа по выявлению талантов и коллективов, которые занимаются
русским народным фольклором. Оказана была помощь в виде грантов по пошиву костюмам русских народных коллективов. Ну и ведется еще дополнительно всякая другая работа. В Сабинском районе проживает очень много национальностей, живут очень дружно. Очень много смешанных браков, которые также отмечают национальные праздники, как и татарские, так и русские. Поэтому я не вижу никаких причин, и это очень дружно живут. Милләтләр һәм диннәр арасындагы тынычлык һәм татулык республика казанышларының нигезе булып тора. Ата-бабаларыбыздан килгән рухи кыйммәтләрне саклап калу һәм яшь буынга тапшыра алу безнең бурычыбыз. Ассамблея дружбы народов у нас работает вообще с 2000 года примерно. Сама я на этой должности работаю чуть больше года. В этом году проводились различные мероприятия, такие как концерты. Стараемся вести работу с детьми, с молодежью. В Сабинском районе у нас активно ведется работа со всеми этнокультурными объединениями. Стараемся во всех конкурсах, мероприятиях достойно и на высоком уровне выступать, показать всему народу. Тарихи бергәлекне саклау ул илебез тормышына, кешеләр язмышына уңай йогынты ясый. Киләчәктә дә төрле милләт һәм дин вәкилләре арасындагы дуслык һәм татулык дәвамлы булсын. Бер гасырлык юбилей Сатыш урта мәктәбе үзенең 100 еллыгын каршы алды. Узган елларда уздырылган бәйрәмгә 150ләп кеше чакырылган иде. Шараның күңелле мизгелләре безнең алдагы материалда. Килгән кунаклар иң элек мәктәптә булып, аның тарихын хәтердә яңартты. Коллектив тарафыннан әзерләнгән бай күргәзмә экспозицияләр белән танышты. Сатыш 205 хуҗалыклы, 665 кешеле, Сабасу елгасы буендагы кечкенә генә үргә сыйнып утырган 10 урамлы, күп тыкрыклы, үзара дус яшәүче, төрле милләтле, бүгенге көндә алга баручы авыл хуҗалыгы үскән авыл. Сатыш тирән тарихлы, хезмәт сөючән кешеләргә, зыялы шәхесләргә бай авыл. Тирә-юньгә белем нуры таратучы мәдрәсәсе белән танылган авыл, элек-электән белемле һәм мәдәниятле булган. Бирегә төрле төбәкләрдән шәкертләр килеп укый. Укучылар камил рәвештә гарәп телен белгәннәр. Төрле елларда 400ләп шәкерт белем алганлыгы билгеле. 1923 елда Шымырбаш авылыннан килгән укытучы Григорий Петрович Сатыш авылының иң беренче мәктәбенә нигез сала. Мәктәп дөньяви белем биргән, уку, язу, гарәп алфавиты нигезендә барган. Шушы көннән башлап бер гасырлык тарихында мәктәп хәтта авыр сугыш елларында да ишекләрен япмаган. 100 ел гомер эчендә авылда ничә буын алышынган, күпме бала белем һәм тәрбия алган, күпме мөгаллим бу балаларга белем биргән. 2010 елның 22 мартында Сатыш урта мәктәбенә Россия Федерациясы һәм Татарстанның атказанган укытучысы Шамил Зиннур улы Зиннуров исеме бирелде. Безнең максат иң беренче шушында укыган барлык кешеләрне, шушында эшләгән хезмәткәрләр, укытучыларны барсын бергә очраштыру, фикерләштерү, хатирәләрен туплау, шушындый күңелле мероприятие урнаштыру иде безнең максат. Мәктәптә 135 укучыга 26 мөгаллим белем бирә. Укучылар Сатыш, Аккүл Бигәнәй, Казанчы Бигәнәй, Мамалай, Түбән Шытсу, Саба, Шәпки Саба авылларыннан килеп укыйлар. Белем йорты заман таләпләренә бар яктан да җавап бирә. Аның иркен спорт залы, спорт майданчыгы, зур ашханәсе, барлык уңайлыклары булган класс кабинетлары, көнкүреш хезмәт бүлмәсе, актлар залы, мастерское, проект эшчәнлеге бүлмәсе һәм китапханәсе бар. Бүгенге бәйрәмгә мәктәпне төрле елларда тамамлаган 150ләп кеше чакыру алган иде. Мин бу мәктәптә 87 елдан бирле эшлим. 34 ел минем мәгариф өлкәсендә эшчәнлегем бар. Күпчелек шушы мәктәптә тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшләдем. Бу кызыклы тарихтар инде безне узын айтылган көн группасында мәктәптә Райлапа укытты инде узын айтылган группасында. Менә ул безгә Токта янына чыгып, эшләр эшли торган идек узын айтылган группасында инде. Шунда Токта янына чыгып эшләргә куша торган иде. Менә мин кызыга торган идем шунда иң беренче чыгарга, шунда Токтада эшләргә инде һәм иң кызыктырганы укытучыларның матур киенеп,
бик үкшеле туфлилар киеп, шык килеп, таш идәннәрдән, агач идәннәрдән йөрүләре менә беренче миңа мәхәббәттә шуннан башлангандар инде. Мин күпчелек Раил апаның озын айтылган көн группасында үзе дә әйтә торган иде инде, әйдә үй эшләрен карап чыгыгыз дип, күпчелек укытучы ролен башкара иде. Менә шуннан киткәндер инде, мин шушы юлны сайладым. Шушы авылда туып үстем. 1962 елда Сатыш авылы мәктәбенә укырга кирдек. Һәм аны 70 елда 8 еллык мәктәпне тәмамлап чыктык. Аннан соң мин иптәш кызым Илһамия белән Казан интернат мәктәбендә белем алдым 2 ел. Һәм аннан соң инде Казан педагогия институтына укырга кирип, гомер буе укытучы булып эшләдем мин. Сатыш мәктәбендә дә эшләдем, монда практика үттем. Аннан соң әле тормышка чыкканнан соң 80-нчы елларда монда кайтып эшләп киттем. Хәзер монда минем укыткан укучыларым эшләп, алар пенсия яшендә җиттеләр инде. Сатыш мәктәбе минем өчен бик якын. Монда шулай ук опам эшләде минем Кашаева Мөршидә Шәмсиевна Шәпки Саба мәктәбендә, башлангыч мәктәпләрдә белем бирде. Мәктәптә Шамил Зиннуровның музей бүлмәсе, туган якны өйрәнү музее эшли. Килгән кунаклар берничә төркемгә бүленеп, Сатыш мәктәбе, мәдрәсә буйлап сәяхәт ясадылар. Кунакларны иң нык җәлеп иткәне мәктәптә кулланылучы заманча технологияләр булды. Робот техникасы түгәрәге, квадрокоптер, 3D принтер эшчәнлеге, анда барлыкка китерелгән предметлар төрле елларда мәктәпне тамамлаган кешеләр өчен аеруча кызыклы. Үткән еллар сагындырса да, яңа заман күпкә мавыктыргыч. Махсус бәйрәм өчен Сатыш авылының күчмә музее да барлыкка китерелгән. Аның белән танышып кына калмыйча, викторина сорауларына да җавап бирделәр. Сәгать телләрен үткәннәргә бурып, үткәннәрне барлап, үткәннәргә кайтып килегәле. Минем сезгә берничә сорауым бар. Сездән җаваплар көтеп калам. Беренче сорау. Революцияга кадәр Сатыш авылының исеме ничек булган? Сатыш авылы элек беренче исемен йөрткән. Бу хакта күп тапкырлар ишетеп үскән буынга җавап бирү кыен булмады. Булар дигез уйласы кәдәле, күңел уйлый барлый үткәнде. Сатыш авылыннан киткән кеше, сагынмыйча гомер итәрне. Доллар буенда утырасы, саклап безне ачы җилләрдә. Авыл Сатыш күңелендә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Икенче лештә Сатыш мәдәният йортында бәйрәм тантанасы башланды. Килгән кунакларга иң элек җитәкчеләр мөрәҗәгать итте. Әлеге мәктәпнең авыргы да бар, үзенең исеме дә бар. Әлеге мәктәпкә безнең үзебезнең райондашыбызның күренекле шәхеснең исеме бирелгән мәктәп. Мондый мәктәпләр республикада бик күп түгел, санарлык кына. Үзебезнең районга килсәк, ул Ахунҗанов исемендәге шәһәр мәктәбе, Байкиев исемендәге Икшермә, Башкиров исемендәге заводнырты мәктәпләре һәм инде үзебезнең якташыбыз Шамил Зиннур исемендәге менә үзенең Сатыш мәктәбе. Чын мәгънәсендә исеме дә бар, авыргы да бар, дәрәҗәсе дә бар. Киләчәктә дә инде шушы мәктәпнең тарихы булсын, киләчәге булсын һәм инде дәрәҗәсе үсә генә торсын. Үз тарихын белмәгәннең киләчәге юк диләр. Менә шулай Сатыш мәктәбенең 1 гасырлык юбилеен билгеләп, күпмедер үткәннәргә күз салып, үткәннәрне искә алып, әлеге мәктәпнең тарихын барлап, күпмедер Сатыш авылының, Сатыш җирлеген тарихын барлыйк әле дип шушы кичәне, юбилей кичәсен үткәрергә фикерләгән, ниятләгән һәм үткәргән кешеләргә барысына да бик зур рәхмәт һәм бик зур хөрмәт. Район башлыгы исеменнән бик зур рәхмәт һәм бик зур хөрмәт сезгә. Инде мәктәбебездә Аллага шөкер бөтен уңайлыклар да бар. Балалар өчен инде спорт заллар дисезме, ашханалар дисезме, инде безнең дәүләт программасы нигезендә 2014 елда инде ремонтлар киреп, мәктәбебез хәзер танырлык түгел. Үзебезнең инде район башлыгы Рәис Нураевка рәхмәт әйтәбез килә. Шушындый менә балаларга мөмкинлекләр тудырган өчен инде. Укытучылар һәм укучылар өлкән буын мөгаллимнәргә, төрле елларда мәктәпне тамамлаган чыгарылыш сыйныф укучыларына элеккеге мәдрәсә, мәктәп тормышын сүрәтләде, җырлады, биеде. Тамаша залында утыручылар алар белән үткән елларга әйләнеп кайткандай булды. Мин Миргазиз Укмаси киләчәктә фәкыйрь булачакмын. Миңа бу Сатыш мәдрәсәсендә тырышлап укырга кирәк.
Qorali, миндә шундый хыяллар яшәүш. Мин Мөхәммәд Гали язучы булачакмын. Мәктәптә төрле елларда укыган укучыларның да чыгышлары күп булды. Аларның һәрберсе мәктәпнең горурлыгы, аның тарихы. Шуның берсе Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы, Татарстанның ат казанган артисты, Шәпки Саба авылында туып, Сатыш мәктәбендә белем алган Әлфия Хәсәнова. Безне шуның хәтле зур опат укытучылар укыттылар. Инде алар юк, әмма дә ләкин бүген миңа берничек тә монда каушарга да, ямсыз сөйләргә дә ярамый, чөнки минем монда класс җитәкчем Рауил абый үзе утыра. Биология фәннәре докторы Хатип Мөхәммәдгалиев Сатыш 8 еллык мәктәбен 1966 елда тәмамлаган. Бу мәктәп булмаса, без барыбыз да дип әйтмим инде, biz бүгенге көнгә килеп җитмәсек дип шәһәрдә. Чөнки без мәктәптән чыктык, аякка бастык, үстек, кеше булдык, үз тормышыбызны барлыкка китердек. Сәхнәдә 1973 елгы чыгарылыш укучылары, экономика фәннәре кандидаты, доцент, Россия хезмәт министрлыгының мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасының халыкны социаль яклау өлкәсенең атказанган хезмәткәре, регионара хезмәтне саклау ассоциациясе рәисе Фәнил Габдрахманов һәм биология фәннәре кандидаты, доцент, Россия Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Татарстан Республикасы дәүләт премиясе лауреаты, Теләче муниципаль районы башлыгы Нәҗип Хаҗиповта чыгыш ясады. Үземә килгәндә мин Сатыш мәктәбен 73 елда тәмамладым. Ondan soң 75 елга кадәр Саба урта мәктәбендә укыдым. Һәм инде 75-77 елларда армия сафларында хезмәт иттем. Хәтергә калган вакыйгалар, алар инде шактый. Беренче класска кирдек без шушы бүгенге көндә музей булып тора торган таш бинага. Беренче 3нче классны безне Али апа укытты. Ondan soң бер ел агач мәктәптә укыдык һәм ул вакытта бар иде 2 этажлы яңадан агач мәктәбе монсыз урысы. Шунда укыдык 8нче класска кадәр. Классташлар бүгенге көндә шактый алисән сау, Аллага шөкер дип әйтәм. Безнең класс аерылып тора. Бүгенге көндә Али апа классына чыккан 2 Россияның атказанган хезмәткәре бар, 2 министр урынбасары бар, һәм инде югары квалификациялы врачлар бар, шулай ук атказанган механизаторлар бар, укытучылар бар безнең класстан. Гомумән алганда бөтен төрле профессияләребез дә бар. Без алар белән ел саен очрашабыз, аралашабыз, бер-беребезгә кулдан килгәндә ярдәм итәбез, һәм инде шулай дуст тату итеп яшибез. Ул вакытта Сатыш мәктәбе 8 еллык мәктәп иде. 1973 елны бетердем. Аннан соң инде 73-тән 75-кә хәтле укыдым Саба урта мәктәбендә. Әйтәсе килә 8 еллык мәктәп кенә булса да, ул вакытта ул данлыклы мәктәп иде. Шуңа күрә бик зур горурлык белән, шатлык белән утырдык. Безнең авылыбыз яши. Авылда яшьләр бар, авылда укучылар бар. Гел шулай булып калсын иде. Мәктәптә укыганда астрономия фәненә гашык булган Шәмгун Әхмәтшин космонавт булырга хыяллана. Галәмгә кадәр менеп җитә алмаса да, хезмәт юлын авиация белән бәйли. Ул гомер буе хәрби очучы булып эшли. Нишләптер миңа гел астрономия яратайдырыйм. Гел минем гел сорауларыя, сабаган гәштә. Мәктәптә дигәндә тагын нәрсә бар дигәннең артында. Йолдызлар артында, галактика артында дигәндә. Шул тәрдеме, шуңа күрә инде беренче елны мәктәпне бетергәч, училищега җибәреп бардым. Шул этәргәч астрономия булгандыр инде. Нишләп инде галактика артында тагын нәрсә бар икән, шуларны күрәсе киләдер, ну космонавт булмады инде. Аларны күрергә бер ел солдат белән хезмәт итеп, аннан соң Балашов дигән училищеда бетереп чыгып, училищеда калдырдылар. Мин дә шул укытучы булып эшләгәнгә әйтергә була, летчик инструктор. Мәктәп беренче класслы летчик инструктор инде. Төрле должностьларда, татарча әйтәм, должностьларда эшләп, командир эскадрилья булып барып җиттем. Аннан соң 3 ел Иранда военный советы булып эшләп алдым. Аннан кайттым, рәхмәт Казанда торам, балалар үстерәм. Ул малай тоже минем елдан китте, Мурманскида хезмәт итә. Әтиәләремә бик зур рәхмәт. Шулай итеп,
тәрбиелеп үстергән өчен безне мәктәп коллективына да мен Сатыш урта мәктәбе бүгенге көндә республика күләмендә зур уңышларга ирешеп, илгә көнгә кирәкле шәхесләр тәрбияләвен дәвам итә. Үткәне бай, бүгенгесе матур, киләчәге өметле. Саба районы илебезгә күренекле язучы, шагыйрьләр һәм башка бик күп күренекле шәхесләрне бүләк иткән төбәк. Ә менә сәләтле рассамнар бармак белән генә санарлык. Шундыйларның берсе чиксез талант иясе, Татарстан рассамнар берлеге рәисе урынбасары, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, республиканың халык рассамы, педагог Мөдәрис Минхаҗев. 14 ноябрь көнне Саба район мәдәният йортында аның иҗат кичәсе булачак. Истәлекле чара алдыннан ул журналистлар белән аралашты. Татарстанның халык рәссамы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөдәрис Минхаҗевка табигать күңел байлыгын кызганмаган. Ул сизгер җаны аша дөньяның гүзәллеген үзенә генә хас сурәтләү чаралары белән картиналар иҗат итә. Аны бүген республикада гына түгел, Россия шәһәрләрендә дә таныйлар, күргәзмәләренә йөриләр. Шушы көннәрдә якташыбыз, тумышы белән Шәмәрдән авылыннан булган Мөдәрис Минхаҗев Саба Дулкыннары телерадио компаниясына килде. Дулкын радиосы студиясында чыгыш ясады. Аның райондашларга әйтер сүзе, картиналары турында сөйлисе, шигырьләр укыйсы бар иде. Казанга ят архитектура килеп кергән иде. Piramidi. Miyana Korazım'da Karalemeten nişergat bulsun bu. Bizim bir dünya tarihinde Hiops piramidleri var. Hem bu Kazanski piramidi. Hem şunu kuanıp ortağa koyup yasadım. Hem de burunga bizim Kazan Hanlığında görünüşler hem hazır vakitte Kazan'ın girbinde koyup bu 1000 yıllıkka bağışlanan kartina bulup çıktı. Mesela yanağına salınan hazır yakın kuruşuna turup gelgen arkitektura örneği bulsa imanda burunga bizim 1000 yıllık Kazan Hanlığı görünüşleri. Buna şimdi kartina tutu bu büyük zor görgezmelerde buldu. Hem ona piramide satıp aldı. Kazan piramidesi bu kartinada. Очрашуыбызның тагын бер сәбәбе бар. 14 ноябрь көнне Мөдәрис Минхаҗевның Саба район мәдәният йортында улы юбилей кичәсе була. Мәдәният йорты фойесында картиналар күргәзмәсе, ә сәхнәдә Татарстанның сәнгать осталары белән бергә районыбыз үзешчәннәре дә чыгыш ясаячак. Килегез, сезне дә көтеп калабыз, хөрмәтле Сабалылар. Очрашу 14 ноябрь көнне 19 сәгатьтә башлана. 1 ноябрьдә суд приставлары хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Бу һөнәр ияләре дәүләт законнары урнаштырган тәртипне тәэмин итә. Шулай ук барлык суд актларын һәм махсус вәкаләтле органнар актларын башкару бурычларын үтәй. Быелгы бәйрәмне алар нинди нәтиҗәләр белән каршы ала? Саба һәм Теләче районнары буенча суд приставлары хезмәте җитәкчесе Айгөл Бикмуллина чыгышын тыңлыйк. Шушы елда үтеп киткән 10 айда безнең нәтиҗәләр шулай яхшы булды. Нәтиҗәгә килгәндә 52 миллионлык 4450 эш ябылды. Шулай ук 16 административ беркетмә төзелде, 2 уголовный эш кузгаттык. Төрле эшләр башкарабыз, алар арасында кредит түләмәүчеләрне эзләп, акчаларын эзләп алу, шулай ук алимент түләмәүчеләрне эзләп табып түләттерү, налоглар, бюджетка төрле салым түләмәүчеләрне түләттерү, шулай ук штрафлар, административ җаваплылыкка тартылган кешеләрнең долгларын түләттерү, физик затларга булган бурычларын түләтү, барсы да безнең өстә тора. Безнең яңалыклар да бар, безнең эштә хәзерге вакытта үтәтү документын электрон рәвештә бирергә мөмкин. Аның өчен судка мөрәҗәгать иткән вакытта инде судта үтенеч калдырырга мөмкин, электрон рәвештә җибәрергә дип. Шул вакытта суд инде үтәтү документын үзе электрон рәвештә җибәрә. Бу очракта үтәтү эше инде тизләттерелә. Шулай ук без адресларга чыгып эшлибез. Адресларга чыккан вакытта төрле кешеләр туры килә. Кайберсе аңламаска да мөмкин, кайберсе аңлап кабул итә.
аңлап кабул иткән инде шул вакытта әҗәтен түләп бетерү ягын карый, инде аңламаганы кашу ягын карарга мөмкин, ләкин андый кеше барыбер табыла, төрле шикләр куела андый кешегә, шулай ук алименттан качып йөргән очракта андый кешегә административ җаваплылык каралган һәм шулай ук бик озак вакыт түләмәсә алиментны, ул вакытта инде җинаять эше ачуда каралган. Шулай ук әҗәте булган кешенең мөлкәтенә арест салу бик кабул ителә бу арада безнең таләптән. Мин киңәш итәр идем вакытында бурычларны түләп баруны. Безнең коллективта 18 кеше эшли хәзерге вакытта. Без Сабах һәм Теләче районнарына хезмәт итәбез. Бәйрәм көнендә хезмәттәшләремә минем телисе килә сәламәтлек. Шушы җитди эшебездә, якинде авыр һәм бик кирәкле хезмәтебездә тынычлык, түземлек, көч теләр идем һәм дәрт белән шулай да бергә озак итеп эшләргә язсын иде. Шам бик бурычлы кешеләр әзрәк булсын иде дип телисе килә иде. Хәзер спорт яңалыгы. Узган атнада Саба спорт комплексында Татарстанның ат казанган төзүчесе Фәргать Әхлиулла улы Набиуллин истәлегенә ачык көрәш турниры булды. Ярышта Саба, Теләче, Балтач, Мамадыш, Биектау районнарыннан 130дан артык көрәшче катнашты. Районыбызның төзелеш тармагы үсешенә зур өлеш керткән, күп биналар салдырган, ремонт цикләндерү эшләрен башкарган, шул ук вакытта татар көрәшен үстерүгә күп көчен биргән шәхесләребезнең берсе ул Фәргать Нәбиуллин. Аның истәлегенә икенче мәртәбә уздырылучы ачык турнирда катнашу өчен 2008-2010 елларда туган һәм алардан яшьрәк 130дан артык яшүсмер катнашты. Көрәш ул малайларны кичкенәдән үзенә җәлеп итә торган спорт төре. Ярышка килүчеләрнең күбесе бик кичкенәдән көрәшәм инде диләр горурланып. Теләче районы Олы Мәтәске авылыннан килгән Инсаф Ибатуллин да шундыйлардан. Бүтән ярышларда да катнашырга вакыт җиткереп булмый, ләкин укуда да, көрәштә дә сынатмаска тырышам ди. Бу турнирда ул үз үлчәү авырлыгында икенче урынны алды. Барып булдырып булмый, но инде айга бер тапкыр булса да барабыз. Айга 1-2 тапкыр барабыз. Кайда нинди көрәш бар, барсына да барырга тырышабыз. Әгәр дә Казанга барып, тренировка ясарга урын булып, кешеләр була икән, әлбәттә көрәшергә исәп бар. Инде мин кергән, например, колледжга анда көрәш түгәрәге булмаса, инде көрәшне я ташыйсы була, я инде анда Казанда бар дуслар дип әйтим, тренерлар, безнең Мәскәүдән киткән данлыклар, алар тренировать итәләр, шунда бәлким барырга булыр. Турнирның ачылышында Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов катнашты. Фәргать Әхлиулла улы турындагы истәлекләрне яңартты. Һәр яшь көрәшчегә килемдә дә, тормышта да уңышлар теләде. Фәргать үзенчәлекле җегет. Мен инде белгәннән бирле көрәшче булгандан шулай булмагандыр инде. Может шулайдыр да тәрбия алу көрәштән башлангандыр. Ул һәр вакытны нинди генә эшкушма, дөресме, дөрес түгелме, уларны үтәргә тырыша беренчедән. Көрәштә кебек җиңергә тырышты һәр вакытны. Аны булып та чыга. Ул үзе ашаса ашы иде, но эшләргә тырыша иде. Һәм инде нинди генә заман алмасын, ул үз коллективы белән саклап алып, һәм инде безнең зур төзелешләрдә ул катнашмашта да ин авыр эшләрдә ул иде. Бөтен вакыт як, ул бит инде аннан авыр әйбер юк. Инде менә кайсы гына җитәкче белән сөйләшмә, алар бөтен халык аны хөрмәтләде, киләчәктә хөрмәтләп яшәр дип мин. Шуның өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Шундый булуы белән һәм тәрбия бирүе, үзенең улларына менә аның эшен дәвам итә малае, ул бит бөтен кеше булдыра алмый, үз баласын шулай итеп тәрбияләргә. Һәм инде үзенең койдагына булмасын, бу мөмкиндә начар фикер калмаган, беркемдә дә. Ул бит үзен булганда сиңа әйтмәскә мөмкиндер. Кеше инде бу бәхил булгандан соң бу дөнья белән истәлеген инде юлы кеннән-кен аның үсеш кенә бара. Инде менә бундагы көрәшә торган җегетләребезгә дә, аларга да киләчәктәге тормышларында көрәштә җиңеп, тормышта җиңеп,
көрәшіп, яшәргә язсын иде. Фәргать Әхлиулла улын ихтирам итеп элек бергә эшләгән хезмәттәшләре, дуслары килгән иде. Алар исеменнән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин чыгыш ясады. Фәргать Нәбиуллинның тормыш иптәше Лютия ханым, уллары Илназ, Илнар, әтиләре истәлегенә турнир оештырырга ярдәм итүчеләргә, әтиләрен хөрмәт итеп килүчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Шуннан да әти безнең үзенең туганнан бирле инде бүтән төр спорт белән дә шөгыльләнде дип әйтергә кирәк. Ул бәләкәй чакта булса башта шаңгы, аннары футбол, инде соңгы өлкәнрәк яшькә җиткәндә көрәш белән бик мавыга башлады. Инде үзенең монда район күләмендә төрле командаларны оештырып, район күләмендә командалар белән беренче урыннарны алалар иде көрәш белән шөгыльләнгәндә инде. Олай безгә караганда, безгә спорт дигәндә көрәш белән алай мәҗбүр итмәде көрәшергә. Әмма ләкин төрле гомумән безнең тормышта спортның булуын таләп итә. Чөнки спорт ул кешене рухи яктан ныгыта, тән ягыннан ныгыта һәм дә инде үзенең куйган максатларга ирешүгә тоже үзенең нәтиҗәсен бирә дип әйтә иде. Фәргать Нәбиуллинның татарча көрәшкә битараф булмавына аптырыйсы юк. Ул үзе дә көрәшчеләр белән дан тоткан Югары Шытсу авылында туып үсә. Спорт ярышлары календарында әлеге турнирның дәвамлы булуына ышаныч зур ди районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов. Шуннан да инде ул Шытсу авылы көрәшчеләр авыл дип атарга була. Безнең менә Саба районында андый авыллар бик күп түгел. Менә шундый авыллардан, шундый җирлекләрдән Шыңар җирлеге, Шытсу җирлеге, шуннан да инде менә бездә Максим Файзиев, Фәргать Әхлиуллович, аннан соң Файзуллин Фәрхәт, данлыклы көрәшчеләр шуннан да бик күп һәм алар бүгенге көндә дә барлыкка килеп торалар. Илгиз Касыймов менә аны әйтеп китмәде, Муса Җәлил турнирын 2 тапкыр аткан кеше. Шуңа күрә инде без алар белән даими элемтәдә безнең Саба районы көрәшчеләре дигән китабыбыз да чыкты. Менә ул китапта да инде Саба районы Шытсу көрәшчеләре аерым сөйләнеп китә алар турында. Без бу турнирны 2нче тапкыр үткәрәбез. Быелгысы елны бу турнирга без күрше районнарны чакырга булдык. Монда Балтач, Кукмара, Мамадыш, Тиләшер районнарыннан көрәшчеләр катнаша. Һәм инде Саба районы көрәшчеләре, барлыгы көрәшчеләрнең санына килсәк, 120-дән артык көрәшче бүген бил алышачак. Инде безнең бу ярыш әйтеп киткәнемчә 2нче тапкыр үтә. Безнең инде бу ярышны алга таба да традиционный ярыш итеп календарга кертергә план. Бу ярышны үткәрүдә безнең зур ярдәмне район башлыгы Рәис Нургалиевич үзенең ярдәмен күрсәтте дип әйтергә кирәк. Ул инде һәрбер ярыш финанс чыгымсыз булмый. Шуңа күрә менә монда көрәшчеләрне зур призлар көтә. Аның өчен дә аерым район башлыгына рәхмәт әйтеп китәсе килә. Инде безнең менә ел дәврендә 12-13 балалар арасында ярышыбыз бар. Һәм инде без бу ярышларны Сабада булсынмы, районның авылларында булсынмы үткәрергә тырышабыз. Һәм инде алар шушы данлыклы спорт өлкәсендә, көрәш өлкәсендә кешеләрнең исемнәре белән бәйле. Мәктәпкәчә яшьтәге малайлар көрәшеннән соң өлкәнрәк яшьтәгеләр көч сынаша башлады. Барысы да җиңүгә омтылып, матур көрәш күрсәтергә тырыштылар. Җиңүчеләр һәм призерлар арасында райондашларыбызның күп булуы аеруча куанычлы. Көрәштә җиңгән яшүсмерләр тормышта да һәр вакыт җиңүчеләр сафында булырга тырышырлар. Татарстан Республикасының атказанган төзүчесе Фәргать Әхлиулла Нәбиуллин истәлегенә үткәрелгән татарча көрәш буенча турнирда әле күп яшүсмерләр өчен зур җиңүләргә юл башы булыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынашты. Алда яллар 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне, 6 ноябрь Татарстан Республикасы Конституциясе көне булачак. Бәйрәмнәр котлы булсын, ял көннәре хәерле үтсен. Безнең чыгарылышны сез экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Очрашырбыз.